Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 12 марты пәнҗешәмбе сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Коръән аятләре һәм татарча мәгънәсе, соңгы хәбәрләр, Төркия милли гимнын кабул итү көне уңаеннан махсус язма һәм төрки дөнья шәхесләре тапшыру тизмәсенең чираттагы бүлемен тәкъдим итәбез. Тапшырды Коръән Кәримнең Исра сүрәсенең 23-нче алып 27-нче кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Раббың бары тик үзенә генә гыйбадәт кылыгызны, ата-анагызга да игелекле булугызны катгый рәвештә буйырды. Аларның берсе яки икесе дә сезнең янда картайса, аларга туйдым сездән димәгез, аларны битәрләмәгез. Икесенә дә яхшы мөгамәләдә булыгыз. Михербан һәм түбәнчелек белән алар алдында күңел канатларыңны җәйде әйт. Раббым, сабый чагымнан алып, алар мине ничек сөеп үстергән булса, син дә аларга шулай мәрхәмәтле бул дип дуга кыл. Раббыгыз сезнең орын, ата-анагызга булган мөнәсәбәтегезне бик яхшы белеп тора. Сез ата-анагызга игелекле булсагыз, шуны белеп торыгыз. Аллаһ яманлыктан ваз кечеп, тәүбәгә юнәлгәннәрне аеруча ярлы куячак.
Туганнарыңа, мохтажларга, юлчыга үз хакларын бир. Мәгънәсезгә исраф кылма. Малын әрәм-шәрәм итүчеләр, шайтанның кардәшләре. Шайтан исә Раббыга шөкер итмәүче зат. Мөхтәрәм сез Коръән Кәримнең Исра сүрәсенең 23-нче алып 27-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоğan АКШ һәм Израильнең Иранга каршы сугышының зурайып төбәкне тулысынча утка салганчы туктатылырга тиешлеген һәм дипломатиягә юл куелса, моның мөмкин булуын ассызыклады. Ул Төркиянең яңадан өстәл артына һәм сөйләшүләргә кайту, яңадан дипломатияне эшкә җигү өчен тырышлыкларын сабырлык белән дәвам итүен әйтте. Эрдоğan шулай ук хәлнең ничкәлеген исәптә тотып, Төркиянең сак эш итүен һәм тирә-ягындагы бәрелешләрдән саклану өчен чаралар күрүен дә сүзләренә өстәде. АКШ илбашы Дональд Трамп максатларның тулысынча диярлек юк ителүенә сылтап, АКШ һәм Израильнең Иранга каршы һөҗүмнәре тиздән тәмамланачагын әйтте. Ул 28 февральдә башланган һәм Иран җитәкчелеге белән аскырмасына юнәлтелгән һөҗүмнәрнең көтелгәннән дә артып китүен белдерде. Сугыш бик яхшы бара, диде Трамп, һәм зыянның планлаштырылганнан да зуррак булуын җиткерде. Ул иранлыларның якын көнчыгышның калган өлешен эзәрлекләвен алга сөреп, аларның 47 ел дәвамында китергән үлем һәм җимерүләр өчен түләвен белдерде. Иран илбашы Мәсүд Пезешкиян Америка Кушма Штатлары һәм Израиль белән киеренкеләшкән бәрелештә тынычлык урнаштыру өчен Тәһранның кануни хакларының тулысынча танылуы зарурлыгын белдерде. Русия һәм Пакистан белән югары дәрәҗәдәге сөйләшүләрдән соң Пезешкиян сионист режим һәм АКШ тарафыннан башлатылган дип саналучы бу сугышны туктату өчен компенсация түләнүен һәм киләчәктә булырга мөмкин һөҗүмнәргә каршы халыкара гарантия бирелүен таләп итте. АКШ армиясе Иранга каршы сугышта төрле алдынгы ясалма акыл кораллары кулланылуын беренче тапкыр раслады. Үзәк командалы командиры адмирал Брэд Купер бу технологияны яклап, аның мәгълүматларны дошман реакция күрсәтә алганнан тизрәк эшкәртүен һәм заманча фронт кырларында сугышларга ярдәм итүен белдерде. Ләкин бу тану Америка көчләренең Ирандагы башлангыч мәктәпне бомбага тотуы һәм дистәләгән баланың үтерелүен ачыклаган тикшерүдән соң ясалды. Купер үлемгә китерә алучы соңгы карарлар кешеләр кабул итә дип ассызыкласа да, армиянең соңгы еллардагы иң фаҗигале хаталарының берсеннән соң бу системаларны куллану каты тәнкыйтькә дучар булды. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Русия тышкы эшләр министрлыгы шәршәмбе көнне илнең көнбатышындагы Брянск шәһәрендә булган һәм үлемгә китергән Украина һөҗүмен террорчылык акты дип бәяләде. Һөҗүмдә кулланылган ракеталар аркасында Бөек Британияны халыкара хукукый нормаларны бозуда гаепләде. Министрлык һөҗүмнең тынычлык урнаштыру тырышлыкларын какшатуын һәм конфликтны арттыруын белдерде. Брянск өлкәсе губернаторы Александр Богомаз шәршәмбе көнне һөҗүмдә тагын бер кешенең һәлак булуын һәм үлүчеләр санының 7-гә җитүен хәбәр итте. Богомаз илгәрәгәндә 42 кешенең яралануын әйткән иде. Украина ракета компонентларын чыгаручы мөһим эшханәгә ут ачуын белдерде. Мәскәү җитәкчелеге исә Украинаны белә торып тыныч халыкны максат итеп алуда гаепләде. Гыйракның көньягындагы Басра порты янындагы сулыкларда 2 нефть танкерына һөҗүм нәтиҗәсендә ким дигәндә 1 кеше һәлак булды. Куркынычсызлык медиа бүлегеннән генерал-лейтенант Саад Магн Әл-Гыйракия хәбәрләренә җиткергәнчә, Каср портындагы нефть танкерларына һөҗүмнәр булуы расланган һәм 38 экипаж әгъзасы коткарылган. Ул экипажларны коткару өчен 6 кораб җибәрелүен әйтте һәм хөкүмәтнең Гыйракның сугышта катнашуын булдырмас өчен эшчәнлек алып баруына сызыклады. Һөҗүмгә дучар булган танкерларның берсе Маршал утраулары, икенчесе Мальта байраклы. Вакыйга халыкара нефть сәүдәсе өчен бик мөһим су юллары Фарсы култыгы һәм Ормуз бугазында тотрыксызлык арту чорында булды. Reuters хәбәр итүенчә, шәршәмбе кичендә 2 ягулык танкерына Иранга караучы һәм шартлаткыч маддәләр белән тулы көймәләр һөҗүм иткән. Сугыш башланганнан бирле Иранның Фарсы култыгындагы корабларга 13 һөҗүме булуы фаразлана.
Якын Көнчыгыштагы сугыш аркасында нефть бәяләре артуын дәвам итә. Brent bir баррель өчен $101 якын сатылды. Бу АКШ белән Израильнең Иранга каршы сугышы башланганчыга караганда 38%тан да югарырак. Трамп хөкүмәте кара алтын бәяләрен төшерү максатыннан илнең стратегик нефть резервыннан 172 миллион мичкәсен кулланылышка чыгарачагын белдерде. Энергетика министры Крис Райт чәршәмбе көнне булай дип җиткерде. Бүген иртән Халыкара энергетика агентлыгының 32 әгъза дәүләте илбашы Трампның энергия бәяләрен киметү үтенече нигезендә координацияләнгән рәвештә үз запасларыннан 400 миллион баррель шимал нефть һәм эшкәртелгән продуктлар чыгару турында бер тавыштан килеште. Бу утырышлык кысаларында илбашы Трамп энергетика министрлыгына киләсе атнадан башлап илнең стратегик нефть резервыннан 172 миллион мичкә нефть чыгаруны рөхсәт итте. Планлаштырылган чыгару тизлегенә күрә бу тапшыру якынча 120 көн дәвам итәчәк. АКШ илбашы бәяләрне киметү өчен резервның вакытлыча бетәчәген, ләкин ул запасны соңрак тулыландырырга планлаштыруын ассыклады. Мин аны бер тапкыр тутырдым, тагын тутырырмын, диде Трамп. Райт АКШның киләсе елда стратегик нефть резервларын якынча 200 миллион баррельгә тулыландырырга уйлавын, моның алынган күләмнән 20%-ка күбрәк булуын белдерде һәм әлеге гамәлнең салым түләүчеләргә зыян китермәячәген ассызыклады. АКШ хәзерге вакытта стратегик нефть резервында якынча 415 миллион баррель нефть тота. Мәхмәт Акиф Эрсой язган һәм төрк милләтенең бәйсезлеге символы булган Төркиянең дәүләт гимны 105 ел тулды. Аның кызыклы тарихы бар. Төркиянең Бөек Милләт Мәҗлесе оешканнан соң 1 ел узгач 500 лира күләмендәге бүләк белән дәүләт гимны язу конкурсы оештыра. Бу конкурсны оештырган ул вакыттагы милли мәгариф министры Риза Нур җыр текстларыннан тыш көе өчен дә 500 лира күләмендә приз билгели. Мөмкин кадәр күбрәк гариза бирү өчен парламент газетларга һәм ил буенча мөмкин булган һәр актив рәвештә мәгълүмат җибәрә һәм 6 ай эчендә 724 шигырь тәкъдим ителә. Бу 724 шигырьне бәяләү өчен Милли мәгариф министрлыгы комиссия төзи. Комиссиягә билгеләнгән экспертлар аларның һәрберсен укый һәм бәяли, арасыннан 6-сын сайлап ала. Башта акчалата бүләк аркасында бәйгедә катнашырга теләмәгән Бурдур депутаты Мәхмәт Акиф Эрсой соңрак Хамдулла Суфиның соравы буенча конкурска кушыла. Ул Төркия армиясенә багышланган шигырен тәкъдим итә. Сайлап алу процессыннан соң Мәхмәт Акифның шигыре 1921 елның 12 мартында Бөек Милләт Мәҗлесе утырышында алкышлар белән кабул ителә. Хамдулла Суфи Танревер мәҗлестә милли гимнны укыган беренче кеше була. Гимн кабул ителгәннән соң Мәхмәт Акиф Эрсой бюджеттан бүлеп бирелгән 500 лираны хатын-кызлар һәм балаларга һөнәри белем бирүче Дарул Мисаи вакыфына тапшыра. Бу соңгы хәбәрләр иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген бәйсезлек маршының Төркия Җөмһүрияте дәүләтенең милли гимны буларак кабул ителү көне. Бу марш бер үк вакытта Төньяк Кипр Төрек Җөмһүриятенең дә милли гимны. 1921 елның 12 март көнне азатлык сугышын алып барган Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе оештырган бәйгедә төрек милли шагыйре Мәхмәт Акиф Эрсой җиңә. Үзе әйткәнчә, Аллаһ бу милләтне кабат милли гимн язырга мәҗбүр итмәсен. Төрек милләтенең символларыннан берсе булган милли гимнның кабул ителүен тагын бер кат ихтирам белән котлыйбыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөнья шәхесләре тохшы тезмәбезнең бүгенге чаралышында күккә караучы хөкемдар улуг бәй темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез.
Тарих еш кына хакимнәрнең, хөкемдарларның исемнәрен кылыч белән яза. Ләкин халыкларның мәңгелек көче өчен каләм һәм исәпләү осталыгы да кирәк. Улугбек турында сүз барганда, без дәүләт идарәсен бер юлы фәнни белем белән берләштерә алган төрек хөкемдарын күз алдына китерәбез. Бабасы Тимер күләгәсендә үскән һәм әтисе Шахрух Мирза идара иткән чорда Мавера ун-Нахир белән идара иткән Улугбек белем аша тәртип һәм алгарыш юлыннан барган. Сәмәркандның фән һәм цивилизация үзәгенә әйләнүендә һичшиксез Улугбек системасы һәм аның химаячылыгы роль уйнаган. Бер яктан, алар төбәккә куркыныч тудыручы һөҗүмнәргә каршы саклык чараларын күрергә тиеш була. Икенче яктан, алар шәһәрләрне үстерергә, мәгариф оешмаларын булдырырга һәм галимнәрне якларга тиеш булалар. Икесен дә бер вакытта эшли алу, бер юлы башкара алу өчен лидерларның эше ул. Улугбекне бөек хөкемдар иткән нәрсә аның үз милләтенең киләчәген белем һәм зирәклек аша күз алдына китерә алуы. Аның идара итү чорында ул Сәмәрканд һәм Бухарада мәдрәсәләр төзеткән. Бу уку йортлары дини һәм позитив фәннәр укытыла торган белем бирү мохитен булдырган. Улугбекнең белем аңлаешы шулай ук Түрек дәүләтчелегенең борынгы традициясенә нигезләнгән. Түрек интеллектуаль юласында белемне һәм зирәклекне югары күтәрү, гаделлек идеясын дәүләт нигезенә кую һәм акыл һәм уртачылык аша тәртип саклау кебек төшенчәләр зур әһәмияткә ия. Улугбек дә шушы юнәлешнең көчле бәйләнеше була. Бу нисбәттән Улугбек һәм хөкемдар һәм гыйлем иясе ягы белән тарихта кутып йолдызы кебек үрнәк булып искә алына. Бер милләтнең уфагы кайчагында шик сызыгына, кайчагында да күк сызыгына барып тоташа. Улугбекнең чын максаты күкләргә юнәлүе була. Бала чагында Мирага обсерваториясе хәрбәләрен күрүе анда тирән кызыксыну уята. Соңрак бу кызыксынуы Сәмәркандта обсерватория күзәтүханә булдыру омтылышына китерә. Обсерватория төзелеше 1420 елларда башланган һәм кыска вакыт эчендә тамамланганлыгы билгеле. Ичендә кулланылган кораллар үз вакыты өчен бик алдынгы булган. Шуны да истә тотарга кирәк. Төрекләрдә күк белән кызыксыну бер кешенең генә теләге түгел, мәдәниятның табигый үсеше була. Төрек халкының вакытны йолдызлар ярдәмендә билгеләүе, күкнең тәртибен аңларга тырышуы һәм хөкемдарларның бу кызыксынуны мөмкинлекләр һәм ярдәм белән үстерүе дә Улугбекнең ни өчен барлыкка килүен аңлата. Икенче төрле әйткәндә, ул күктән аерылган кеше түгел, ул борынгы төрек акылының күккә юнәлтелгән иң көчле тавышларның берсе. Улугбекнең күзәтүханәсендә, обсерваториясендә күзәтүләре генә түгел, әсәрләр дә ясалган. Бу әсәрләр арасында иң мөһиме йолдызларның урнашуын һәм астрономик таблицаларны үз эченә алган мәшһүр Зич әсәре. Чыганакларда бу әсәрнең күп санлы йолдызларның координатларын билгеләүе әйтелә. Ул астрономия тарихында Птолемейдан соң иң зур йолдыз каталогларының берсе дип санала. Зичнең асылы исә менә нәрсәдә ул. Сез күккә карыйсыз, күргәнегезне төркисез, язманы үлчәүгә бәйлисез һәм бу үлчәүне киләчәк буыннарга калдырасыз. Шуңа күрә Улугбекнең әсәрләре ул яшәгән төбәк белән чикләнмәгән. Алар аннан соңгы гасырларда төрле телләргә тәрҗемә ителгән. Кайбер текстларда ул көнбатыш фәнни дөньясында узак вакыт дәвамында мөһим белешмәлек әсәр дип сурәтләнә. Улугбекне тарихи шәхес буларак кына аңлау җитми. Ул
Türkiye dünyanın orta kıymeti. Orta Aziyadan Anadolu'ga hem hatta ondan da şitterek suzulgan bilim yolundağı yoktu to'xtalish bula. Samarqanddagi medrese hem observatoriya tirasında formalashgan, shakllangan doira kelesi asırlarda türlü tübeklerge taralgan bilim şilterlerini buldurgan. Bu bilim toplanuı Hindistan'dan Balkan'a kadar suzulgan yoğuntı üçün negiz salgan. Bugün dünya tağın bir tapqır zor yarışta. Teknologiya, galam, energetika, saqlanuı, mağarif. Her ülke bir nerse bilen beyle. Ol da bolsa, bilim bilen. Ulug bey qaldırgan miras, Türk milletin. Biz kökke qori bilemiz. Şulay ölçeğini, yazını hem hesap tutunu da bilemiz dip eytirge ruhlandıra. Türkiye dünyanın her pışmağında biz bir kökke qoribız. Ol kök bizge Ulug bey miras arkasında tağında yakınırak. Çünkü bu miras birdemlikten hem келешекке таба кулга кул тотонышып, ышанычлы рәвештә баруның ныклы нигезе. Мактаран таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дош Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшуда күрешкәнгә кадәр исән имен булыгыз. Türki dünya şahısları. Мактарам тыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшырыбызны Яршан, интернет һәм кесе телефоннарының TRT Dinle кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Türkiye һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2-дә 19 метрлык кыскартылганның 15360 килокесешлегендә. Türksat 3A һәм Türksat 4A Яршны белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адресы аша Вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A ярышлары белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle кушымтасы аша. Вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшырыларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.